Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче пӗтмейнде. Куда мы мелись, истяну И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлісе Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Тасырның халық артисткасы Әлфия Авзалованың тұрмыш һәм ижад юлы, якыннары, хезмәттәшләре һәм сәнгать күгендә яулаған үрләре хакында. Әлфия Авзалова 1933 елның 15 гыйнварында Башкорт автономияле республикасының Балтач районы Яңа Кабан авылында дөньяга килә. Җырчыга 5 яшь булганда алар Татарстан Республикасының Актаныш районы Актаныш авылына күчеп кайта. Нәни Әлфия бала чактан тулы ятимлек ачысын татый. Әнисе аңа ни бары 5 яшь булганда дөнья куя. Әтисе Бөек Ватан сугышында һәлак була. Кызчыкны әнисенең сеңлесе тәрбияли. Бала чагы Бөек Ватан сугышы елларына туры килгәнлектән мохтаҗлыкта үтә. Әлфия Авзалова үзе истәлекләрендә ачлыктан үлмәс өчен әбисе белән качып кына бодай урларга колхоз басуына йөргәннәр турында сөйли. Әбисе кызга малайлар чалбары киертеп, тезләре турысына бау бәйләп, чалбар балагына бодай сала торган булган. Өйгә кайтып җиткәнче бодай ярмалары кызның тезләрен суеп бетергән. Әмма ул әбисен борчымыйм дип еламаган, түзгән. Бала чактан Әлфия ис киткеч музыкаль сәләтләре белән аерылып тора. 15 яшендә мәктәп укучысы буларак үзешчән сәнгатьнең төрле концерт программаларында актив катнаша. Бер вакыт авылга ул чакта танылган җырчы Рәшит Вахапов җитәкчелегендәге Татар дәүләт филармониясе артистлары төркеме килә. Рәшит ага Әлфия башкаруында борынгы татар халык җырларын тыңлап, шунда ук кызның гаҗәеп талантын күреп ала. Шул ук 1951 елда Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле труппасы яшь җырчыны үз коллективына чакыра. 1952 елдан инде Әлфия Авзалова ансамбльнең солисткасына әверелә. Вокал осталыгына җырчыны ул вакытта Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә сәнгать җитәкчесе булып эшләгән Рәйсә Волкова өйрәтә. Ансамбльдә 1 ел эшләгәннән соң Әлфия музыка училищесына керә. Әмма 8 айдан тавышы югала. Тавышы рәтләнгәч, ансамбльгә кире кайта. Тиз арада Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчелеге киңәше буенча үзенең концерт группасын булдыра. Бу төркемгә Кәрим Габидуллин җитәкчелегендәге орган, гитара, клавишлы уен кораллары һәм синтезатордан торган Казан утлары эстрада уен кораллары ансамбле һәм бию группасы кергән була. Казанның туган авылым комплексында Әлфия Абзалова үзәге эшли. Легендар җырчыбызның исемен мәңгеләштерү, иҗатын яшь буынга да җиткерү өчен кызы Зөлфия ханым алып бара. Зөлфия апа, яшерен батырын түгел, Әлфия ханымның авыр балачак кичерүен барыбыз да беләбез. Сез инде аның иң якын кешесе буларак, бездән дә күбрәк беләсез. Ул сөйләгән хатирәләрен дә хәтерлисездер. Әйдәгез шуларны бергәләшеп барлыйк әле бүген. Шуннан гына әйткәндә, ул бик сирәк безгә сөйли иде аның турында, үзенең яшь балачак турында, чөнки аның өчен бик авыр тема иде ул. Искә ала иде бәләкәй чагын, менә ничек аның әнисе үлгәне турында, гел шуннан башлый иде үзенең сүзен, хатирәләрен. Шул булган, әйе. Шунда ул сөйли иде, менә дие, бер кашында онытмыйм дие, йортым дие, менә хәзер дә күзем алдында дие. Әниебез үлеп китте дие. Шунда әнине сузып салганнар идәнгә. Менә шунда әни дие ята дие, без дие балалар, мин Флүрә һәм бәләкәй күкрәк баласы шул Гөлсирен, аңа 2 ай ярым булган. Әнисе үлеп киткәч, әнисе үлгән тифтан. Әлфия ханымның әнисе 26 яшендә 3 кызын ятим итеп бакыйлыкка күчә. Иң олысы Әлфиягә ни бары 5, Флүрәгә 3 яшь, Гөлсиренгә 2 ай була. Ул бик сирәк җылый торган кеше иде, әни. Үзен тота иде гел. Мин нык, мин бирешмим. Менә шулай итеп, бәләкәй балачагын ишкә төшергәндә җылап та ала иде мәрхүм. Шунда ул әйтте, бер кашанда онытмыйм дие. Менә әнине җирләдек дие. Без балалар анда зиратка бармадык дие. Күршеләр белән
калганнар алар. И шуннан соң дие, иштәм дие, йорт тулы кеше дие, күршеләр, ниндидер собрание шикелле, менә былай итәргә кирәк, тегеләй итәргә кирәк, балаларны кая куярга дип, шундый сүзләрне мин ди 5 яшьтә уже менә аның хәтерендә калган бит. Ятимлек, ачлык, ялангачлык, нәни кызчыкның иңнәренә тормышның күтәрә алмастай авырлыга төшә. Әни әйтә, бер кашан да онытмыйм дие, шундый башымда калды дие. Безнең күршеләр әйтәләр, кем ала балаларны, беркем дә ала алмый. Үзләренең 5-6 балалар авылда. Шуңа күрә ашатырга, ничек әйтем, лишний авыз беркемгә дә булай да авыр чаклар. Шуңа күрә бәләкәй кызны, әми баласын ничектер авыл белән нинди шундый решение приняли. Балага салкын сөт эчертергә. Шушы бала салкын сөт эчеп, үлеп киткән мәрхүм. Шушы Гөлсирин шулай иттереп үлеп китте мәрхүм. Әлфия Абзалованың моңлылыгы аңлашыла да, ятимлекнең бар ачысы аның тавышында, җырларында чагылган икән. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын икән, сәламәт сөйгән ярыма, кәйгә әйткәйем әле, сәламәт туганнарыма. 1957 елда Мәскәүдә татар сәнгате һәм әдәбияты декадасында ясаган чыгышы Әлфия Абзаловага зур уңыш китерә. Казан утлары ансамбле белән берлектә Урта Азия һәм Балтык буе республикаларына гастрольләр белән бара ул. Мәскәү, Ленинград һәм Россиянең күп кенә шәһәрләрендә Татарстан һәм Башкортстан нефтчеләре, КАМАЗны төзүчеләр, авыл хезмәтчеләре алдында да чыгыш ясый. 2 айга сузылган һәр гастролендә тамашачысын 100дән артык концерт белән сөендерә торган була Әлфия апа. Советлар Союзының барлык шәһәрләре һәм Союз республикалары, аннары Россия, чит илләр буенча гастрольләрдән кайтып керми. Меңләгән тамашачыларның ихлас мәхәббәтен яулый, күп кенә җырчыларның кумирына үрелә. Султан Губәши, Александр Ключарев, Мансур Музафаров, Захид Хабибуллин һәм башка композиторларның котлаулы әсәрләрен зур осталык белән башкаруы һәр кемне таң калдыра. Әнвәр Бакировның Мөнир Мазунов сүзләренә язылган «Әниемнең җылы кычагы» җыры аны таныткан әсәрләрнең берсе була. Җырчының репертуарында борынгы һәм заманча халык җырлары аерым урынны биләп тора. Әлфия Абзалова табигый таланты һәм халык традицияләрен тирәнтен кабул итеп, татар җырларын эстрадада башкаруның яңа юнәлешен булдыра алган җырчы. Ул башкарган җырлар күп еллар дәвамында халык күңелендә саклана, бүгенге көндә дә яратып тыңлана. Әлфия апа 64 яшендә катлаулы операция кичерә, әмма төшенкелеккә бирелми. Көч туплагач, тернәкләнгәч, яңадан 400дән артык концерт куя. Дөньяның 14 телендә җырлаган җырлары бар. Аның иҗади үсешенә Александр Ключарев, Зөләйха Әхмәтова, Розия Тимерханова кебек шәхесләр шактый зур өлеш керткән. Мин татар җыры Әлфия Абзалова яңгырашында булырга тиеш дип саныйм. Менә әле җырларын тыңлап барлап утырабыз. Аларның һәр берсе сәнгать әсәре икән. Бүгенге заманда җырның кадере киткәндә бу бигрәк тә әһәмиятле. Әлфия апа Мансур Музафаров, Алмаз Мунасыйпов җырларын күп башкарды. Халык җырларын барлады. Зур хәзинә булдырды. Бу бәхәссез. Ихласлыгы, гадилеге белән исән чакта ук легендага әйләнде. Ул бит сәхнәдән иртә китте. Мин аны исән чакта ук юксына идем. Хәзер бигрәк тә юксындыра. Дигән иде үзенең бер чыгышында Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов. Әлфия апаны белгән, аның белән эшләгән яки иҗаты белән якыннан кызыксынган шәхесләр җырчы турында бары яхшы сүзләр генә әйтә. Аңа югары бәя бирә. Әнисенең, безнең әбинең бер туган апасы булган Закира. Менә шул Актаныштан килеп, балаларына шушы 2 баланы алып китеп, киткәннәр Актанышка. Шунда әни белән Флүрә апа үскәннәр. Ну, зак үсмәгәннәр бергә. Чөнки
шул Закирәттәй жырақай дип жүрді инде әни аны гомер буе. Ул балаларына ашатыр өчен Актанышта да бик авыр булды бит инде. Бүтән Советлар Союзында бик авыр булды. Шуңа күрә хәзер әйтәм, ярма ничек урлаган? Урлаган да түгел инде, әз генә алган инде. Балаларга берәр нәрсә пешерергә дип берничә ярма алган. Шуны тотканнар. Закирәттәйне шушы гынахы өчен 7 елга төрмәгә озаталар. Кызлар кабат ятим кала. Бу юлы инде аларны балалар йортына тапшыралар. Инде буйга җитеп килүче Әлфиянең җырга моңга сәләте үзен сиздерә. Тирә-юньдәгеләр дә моны таный башлый. Актанышта булганда, детдомнарда самодеятельностьта инде хәвәскәрләр менә самодеятельностьта катнашкан. Җырлаган инде. Шунда гел дигән артистлар киләләр иде дә Актанышка. Әни эшләгән избачитальнида. Теге клуб бәләкәй инде деревянный нәрсә, агач клубы. Менә шунда инде гел Актанышка килә торган артистлар килгәндә мине чакыралар иде. Әлфия иде, кил артистлар килде, җырлап күрсәт, аларга менә күрсәт инде син җырлыйсың, шулай итеп гел чакыралар иде дә мине теге бәләкәй баланы куялар бит теге, ну-ка спой или анда теге берәр нинди шигырь сөйлә дип табуреткага куялар бит балаларны. Ә монда табуреткага куймадылар ди. Мин уже белдем ди, что менә шулай итеп басып, мин шунда җырларга тиеш. Әлфияне тыңлаган һәр кеше синең тавышың искиткеч, сиңа укырга кирәк, Казанга китәргә кирәк ди. Озакламый яшь кыз өчен мондый мөмкинлек туа да. Тагын беләсезме, ул бит гел тырыша иде алга барырга. Былай гына булырга тиеш түгел. Баян белән генә түгел. Мин әнә кыраулар китте, музыкальный кыраулар. Кем беренче ул эстраданы кертте? Әлфия Авзалова. Аның, значит, баян, менә монда фотографияларны күрсәгез, менә баян, кларнет, скрипка. Аннары керде уже барабаннар, аннары уже теге электрические гитаралар, соло, бас гитаралар, ритм гитаралар, саксофоннар, теге клавишалар. Шуңа күрә тик тора торган хатын түгел, ана революционер. Башлап йөрүче. Башлап йөрүче. Әлфия Авзалованың тормышы һич кемне битараф калдырмый торган бормалы юллардан тора. Әйтерсеңлә, тавышына шул кадәр моң иңсен өчен аңа әлеге сынауларны һич шиксез үтәргә кирәк булган. Тик ул нинди генә авырлыклар килсә дә, сынмаган, сыгылмаган. Үз юлын горур дәвам иткән, дөньяга матурлык тараткан. Җырчы һәм аның иҗаты турында 2010 елда Казанда «Моң патша бикәсе» дип исемләнгән документаль фильмда күрсәтелде. 2019 елның февралендә Әлфия Авзалованың тормышы һәм иҗатына багышланган китап дөнья күрде. Шул ук елның октябрендә Татар дәүләт әкият курчак театрында Илгиз Зәйниевнең «Әлфия» спектакле премьерасы үтте. Әлфия драмасы Илгиз Зәйниев тарафыннан Әлфия Авзалованың «Үзем турында» дип аталган автобиографик әсәренә нигезләнеп язылган. Бу китапны җырчы, ахирәт дусты, иҗатташы, күренекле шагыйрә Гөлшат Зәйнәшева белән бергәләп язган. Анда легендар җырчының туганнан башлап барлык язмышы, дуслары, мәхәббәтләре урын алган. Бик авырлык күреп үстем бит инде. Салкын печ башында үстем, әни үлгәч. Шул яшьлегем кире кайтса, шул авыр тормышка мин кире кайтыр идем. Үлмәдем бит, тырыштым. Кемгә кер удым, кемгә идән юдым, кайтыр идем шунда. Шул салам түбәле ятим өебезгә кайтыр идем. Үкенмимен, ризамын. Яшьлегем кире кайтса, тормышның кадерен белер идем. Җиңел тормыш, сөенеч тормыш түгел ул. Аллага шөкер, эшләп алдым димен. Тәмсез булса да тәмле дидем. Аллага шөкер, мин исән дидем. Дип яза Әлфия Авзалова үзе әлеге китабында. 2017 елның 15 июнендә легендар җырчы арабыздан китеп барды. Тик ул үзенең иҗатын яраткан меңләгән тамашачылары, үзе өчен эзләп торган кызлары, оныклары, хезмәттәшләре, иҗатташлары күңелендә мәңге яши һәм мәңге яшь.
Günler ayaz idi, gönülde yaz idi. Yaşlıgını şeşek bakanda. Ул тырышты алга барырга, яшьләрчә. Менә уже өлкәнрәк булганда ул әйтә иде. Менә бит мин ниндидер яңа, актуаль, менә бүгенге көндә ярый дигән гел моңаеп утырып булмый. Нинди менә яшьләрнең хәзер направлениелары, әзрәк аларны поддержать итәргә, алар заманча. Менә заманча дигән сүз, аның яраткан сүзе заманча булырга тиеш. Бөтен нәрсә шулай итеп, киемнәрен дә гел тектерә иде, тырыша иде. Ул бик модница булды бит. Сәхнәдә дә, тормышта да. Бик саф вкусым киенә иде. Бик матур күлмәкләр тектерә иде. Күлмәкләр дигәннән, үзәктә аның сәхнә костюмнары да саклана. Менә бу күлмәге Әлфия Авзалованың, әйме? Менә сиреневый инде. Минем ирем алып кайткан иде Афганистаннан шул материал инде. Шуннан ул шул хәтлек матур материал, әни әйтә, моннан ни күлмәк тегеп булмый, ни юбка, ни шалбар тегеп булмый, нишләргә инде дип башын ватты да, әйтә, менә хәзер эшлибез дие, Пугачева шикелле башын гына кисәбез дә, шулай итеп, менә шулай калды ул. Шундый яратып киде ул аны, балкып чыга иде сәхнәгә, беләсезме, шундый. Бу күлмәге инде, менә яшел күлмәге. Ансын 75 еллыгына тектерде. Памбархыт бик ярата иде ул. Ул әйтә иде, менә памбархыттан, бархыттан менә мондый фасонгына барып чыгачак дип. Кызыл күлмәге дә менә картинада күрәсез, әйме? Рәсемдә анда кызыл күлмәге. Ак күлмәк ул инде бик танылган, әни хәзер әйтәм, бу күлмәкне 65 яшенә тектергән иде. Шушы күлмәкне ярата иде. И бүтән китапларда, дискаларда менә без чыгарган теге изданияларда бүтән җирдә шушы ак күлмәк инде. Ул аны үзе менә, беләсезме, күрәсезме, анда шушы бисерларны үзе тегеп, тагып, менә шулай иттереп эшләгән иде. Зөлфия ханым әнисенең якты истәлекләрен кадерләп саклый. Аның хакында китаплар чыгара, фильмнар әзерләүдә катнаша. Тиздән Әлфия Абзаловага багышланган мюзиклда дөнья күрәчәк. Әлфия Авзалова Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены иясе. 1962 елда Тостырның ат казанган артисткасы, 1970 елда Тостырның халык артисткасы, 1983 елда РСФСРның ат казанган артисткасы, 1992 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, 1976 елда Хезмәт Кызыл байрагы ордены иясе була. 1960 елда аңа халыклар арасында татулыкны ныгытуда актив эшчәнлеге өчен Тынычлыкны саклау советы комитетының мактау грамотасы бирелә. 2008 елда Татар эстрадасы легендасы дигән мактаулы исемгә лаек була. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Тостырның халык артисткасы Әлфия Авзалованың тормыш һәм иҗат юлы, якыннары, хезмәттәшләре һәм сәнгать күгендә яулаган үрләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.